Сәләмәтсез. Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Каты суытмыйда, бұл бізге самы ең яқшысы. Қар сулары қурқыныш тудыра. Білгішлер не ди? Біз қапшықта ятмый. Искәртішірге һәм аларының хезмәтләренә бәя бирергә. Бөгелмәдә Ходи атласы премиясы тапшырдылар. Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәкбез. Календарь битләрендә яз, димәк, җылы көннәргә дә озак калмаган. Карлы кыштан соң язгы ташуга әзерлектә тулы көчендә. 2012 елның язы кабатланмасын өчен ул шакта Әлмәтнең Зәй буенда урнашкан шәхси секторны су баскан иде. Коткаручылар бүгеннән үк кайгырта. Алсу Амирова дәвам итә. Долазәй елгасы республиканың көньяк-көнчыгышындагы төп елга артериясе. 5 районның кар сулары, булар Баулы, Бөгелмә, Азнакай, Лениногорск, Әлмәт районы елгалары барыста Долазәенә килеп кушыла. Шуның өчен гадәттән тыш хәлләр министрлыгы Әлмәт бүлекчәсе һәр даим елгадагы су күтәрелү дәрәҗәсен тикшереп торалар. Температура бик каты күтәрелеп китмәсә, йылылык, то есть, безнең басу, су ташу нормально үтә. Шуның өчен без аның өчен куркмыйбыз. Мына бүгенге көнне ситуация мына шундый, теге бик каты йылытмыйда, бик каты суытмыйда. Бу безгә самы иң яхшысы. Су күтәрелү биеклеге тыныч су төшкән вакытта 50-60 см булса, ташу вакытында критик билге 1 метр 50 см-дан артмаска тиеш. Юкса ул әйләнә тирәдә яшәүчеләр өчен куркыныч тудыра. 2012 елда су күтәрелеп 2 метрга биеклеккә җитә. Аның сәбәбен апрель аенда кинә җылытудан күрделәр. 2012 елда су ташып Долазәгә күтәрелгәч, су хәтта заправка хәтле барып җитә. Ул вакытта су юлның өслегеннән 15-20 см хәтле күтәрелә. Хәзерге вакытта язгы ташу буенча гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Әлмәт бүлекчәсе әзерлек чаралары үткәрә. Шәһәр артык кардан чистартыла, су агучы җыелмалар чистартыла. Ситуация тулысынча контрольдә ди коткаручылар. Халыкка инде иң беренче шул инде, бөтен йорт хуҗалары ниләре, бөтенесе үз йорт янындагы бөтен трубаларны чистартырга тиеш, карларны исем халыннан килсә чыгарсына, әби бабаларга инде малайлары, внукларымы, кемнәре булышырга тиешләр инде. Ул карлардан чистарга, суга юл ачарга кирәк, су китергә тиеш. Алсу Амирова, Марат Халигуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда һава торышы начарлану көтелә. Шимбә 5 март көнне аерым урыннарда көчле явым-төшемнәр, кар, юеш кар явуы көтелә. Буран һәм секундына 15-20 метрга кадәр көчле җил исәргә мөмкин. Якшәмбегә бераз суытачак, көндезендә 5-10 градус салкын булачак. Татарстан гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхитне күзәтү идарәсе фаразы буенча киләсе атна башында республикада төнлә температура 13-20 градуска кадәр, көндезен 4-10 градуска кадәр салкын булачак. Урыны белән бераз кар явачак. Юлларда бозлавык, урыны белән кар көртләре барлыкка килү көтелә. Без капшыкта ятмый, иртәме соңмы кырыныш барыбер ачыкланачак. Сүз кыргылдарлар хакында. Әлмәт полицейскилары Оренбургның балык булмаган кешесен тоткарлаган. Ул мактамада яшәүчегә карата мошенник гамәлләр кылуда шикләнелә. Оренбург өлкәсендә яшәүче 17 яшьлек берәү танылган сайтларның берсендә iPhone 8 маркалы кәрәзле телефон сату турында игълан урнаштыра. Чынлыкта аның телефоны булмый. Шулай да аның тәкъдиме түбән мактама бистәсендә яшәүче берәүне кызыксындыра. Ул гаджетны апасына бүлеккә сатып алырга җыена. Сатып алучы сатучы белән элемтәгә керә һәм тегесе алдан түләү таләп итә. Зыян күрүче шикләнелүчегә телефон өчен 9000 сум акча күчерә. Акча күрсәтелгән счетка җибәрелгәч, сатучы элемтәгә чыгудан. Җинаятьчене полиция хезмәткәрләре тоткарлый һәм полиция бүлегенә китерә. Анда ул үз гаебен тану турында күрсәтмәләр бирә. Караклыкта шикләнелүчегә карата Россия Федерациясе Җинаять кодексының 159 маддәсенең 2нче өлеше буенча җинаять эше кузгатылган. Китерелгән зыян тулысынча капланган. Хәзер егетнең шундый ук башка җинаятләргә катнашы барлыгы юклыгын тикшерәләр. Судка кадәр ул өендә торырга тиеш булачак. Әлмәт эчке эшләр бүлеге матбугат хезмәте мәгълүматлары буенча Рәдифә Ногманова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә Ходи атласы премиясына лаеклыларны ачыкладылар. Әлеге чара Бөгелмәдә Ходи атласының тууына 145 ел уңаеннан оештырылган иде. Анда фидакар укытучыларны, мәгърифәтче исеменә лаек булучыларны, шәфәгать ияләрен бүләкләделәр. Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева дәвам итә. Татар зыялыларының күренекле вәкиле, мәшһүр татар тарихчысы, галим педагог, шәхес культы корбаны булган Ходи атласы исемендәге 14-нче татар гимназиясендә мәгърифәтченең бердән-бер музее урнашкан. Анда күренекле шәхеснең документлары, фотолары саклана. Шуңа да Бөгелмәгә килгән кунакларны иң беренче итеп музейга чакырдылар.
Бүгін біздің Тотар гимназиясында 145 еллыққа Хади Атласының туына бағышланған фәнни ғамәли конференция уза. Анда инде біздің зур галимнәр кунакка чакырылды. Казан шәһәреннән, Хәлмәт шәһәреннән кунакларыбыз бик күп. Үзебезнең шәһәрдән дә килгән кунакларыбыз бик күп. Кунакларны җирле китапханә оештырган күргәзмә белән дә таныштырдылар. Биредә Әлмәт районының Кишүчат авылының күргәзмәсе дә бар. Күренекле татар галиме, мәгърифәтче Риза Фәхреддин музее вәкилләре кызыклы документлар алып килгән. Хади Атласы туган көне уңайнан үткәрелгән чарага без алып килдек Риза Фәхреддиннең гыйлем галимнең зиннәте, адәмнәрнең хөрмәте дигән күргәзмә. Галимнең мирасын күрсәтәсебез килде. Чөнки ул нәсихәтләр белән генә дә бүгенге көн тарихында менә көн кадагындагы фикерләр язган. Риза Фәхреддиннең нәсихәтләре 3 томда чыккан, 3 кисәктә, ирләр өчен аерым, тәрбия балалар өчен, кыз балалар өчен аерым, олуг ва биекләр өчен аерым. Һәм ул нәсихәтләрне гаиләсендә дә салган, үзенең балаларына аерым блокнотлар ашып җибәреп, әлеге блокнотларның беренче битләрендә әтиләрнең нәсихәтләре язылган хәтта. Менә шундый тәрбия булсын бүгендә безнең һәрбер гаиләдә минем әйтәсе килгәнем әти-әни баласын тәрбияләүгә игътибарлы булсын. Хади Атласы мирасы һәм милли мәгариф дип исемләнгән фәнни методик семинарга галимнәр, фән эшлеклеләре, республиканың милли музей вәкилләре, бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчеләре чакыру алган. Алар үз чыгышларында мәктәпләрдәге туган тел мөхитен саклау һәм үстерү, тарихи мәдәни тирәлекне тудыру, төбәк музейларының роле турында фикерләр алышты. Bunday fənni ғамәли конференцияларның әһәмияте бик зур. Алар безнең тарихыбызны һәм анасын үзебезнең күренекле шәхесләребезне искә төшерергә һәм аларның хезмәтләренә бәя бирергә бик ярдәм итә торган мондыйларны һәр вакытта да үткәрергә кирәк. Яшьләр, укучылар шушында безнең күренекле шәхесләребез булганын белеп, алардан үрнәк алып яшәсеннәр иде. Яшьләрне генә түгел, иң беренче чиратта аларның мөгаллимнәре тарихны белергә тиеш дип ассызыклый белгечләр. Әгерҗи районыннан килгән Нурия Гәрәева биредә нәкъ тарих битләрен ачты. Безнең Ишбуби авылы белән Хади Атласының нәселе бәйле. Чөнки Хади Атласының апасы Халима абыстай безнең Ишбуби авылы зиратында җирләнгән. Ишбуби мәдрәсәсе ябылганнан соң 2 ел указлы мулла булмагачтын, менә Халима абыстайның ире Мансур Зөбәйровны Тиләнче тамактан авыл халкы сыратып китерттирә. Һәм безнең авылда указлы мулла була, һәм яңадан инде шулай Мансур Зөбәйров Халима абыстай тырышлыклары белән авылда башлангыч мәктәпләр яңадан эшли башлый. Әлбәттә, монда күңел тарта. Революция шартларында милләт өчен янып киеп яшәгән шәхесләр бит инде алар. Безнең Абдулла бубыйлар, бер туган бубыйлар да шулай Хади Атласы. Кичә бик җанлы бара. Бик зур рәхмәт. Сәләтле балаларның шәхси иҗади сәләтен, интеллектуаль потенциалын үстерүнең системасын булдыру кирәк. Фән эшлеклеләре шул турыда да сызыклады. Әлеге яссыллыкта милли мәгарифкә бәйле түгәрәк өстәлне Хади Атласының ишәнлеге тормыш юлы белән бәйләп, әлеге фәнни гамәли конференцияларда уздыру ул бүгенге көндә бик кирәкле һәм бик актуаль. Чөнки аудиториядә беренчедән безнең татар теле әдәбияты укытучылары, тарих укытучылары, әлбәттә ул аудиторияда киңәйттереп карау мәсьәләсе дә шулай каралды. Менә үземнең тәкъдимнәрем буларак барлык biz бүгенге көндә милли мәгариф дигән вакытта ул үздексез мәгариф системасын булдыру турында сүз алып барыла. Балалар бакчасы, милли мәктәп, университет мәсьәләсе һәм аның матур үрнәге бар. Бүгенге көндә менә без милләтне шәхесләр билгелидибез. Без еш кына бакыйлыкка күчкән шәхесләр турында әйтәбез. Мәгърифәтче турында. Менә бүген биредә шулай ук узак еллар буена Шихабдин Мәҗәни исемендәге Казан шәһәренең 2нче татар гимназиясе директор, җәмәгать эшлеклесе, Татарстанның халык укытучысы Камәрия Зинур кызы Хамидуллина безнең делегация составында. Без ул үзенең тәҗрибәсе белән уртаклашты. Һәрбер делегация әгъзасы кирәк тиеш дигән сүзләр кулланмады. Үзләренең тәҗрибәсеннән чыгып, киңәш бирү, әлеге мәсьәләгә шишу юлын күрсәтте. Хади Атласы үз заманының тарихы булып торса, семинарга килүчеләр исә инде үзләре бүгенге көн тарихының яңа битләрен язып, вакыт сулышын буыннарга тапшыручылар. Айгөл Шәрәфиева, Илнар Сәетгылов, Луч Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирдә Хади Атласы мирасы мәгариф системасына ярдәмгә. Бу минем теләгем яшь буынга бигрәк тә. Ак калфаклар Азнакайга җыелды.
Һәм менә иң беренче һәр вакыт алар күргәзмәдән башлыйлар. Сәламәтлекләре шикелләрнең мөмкинлекләре шиксез. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Ходи атласы мирасы һәм милли мәгариф бүгенге көн мәсьәләләре шишу юллары дип исемләнгән фәнни методик семинар булып узды. Аны Бөтен дөнья татар конгрессы Мәгариф һәм фән министрлыгы Ходи атласы исемендәге хәйрия фонды белән берлектә оештыра. Бу күркәм традиция. Татар зыялыларының күренекле вәкиле, мәшһүр татар тарихчысы, галим педагог, шәхес культы корбаны булган Ходи атласыны ел сайын искә алалар. Чараны аның исемендәге хәйрия фонды оештыра. Татарның бөек шәхесен һәм аның көрәштәшләрен искә алу кичәсендә Бөтен дөнья татар конгрессы әһелләре, Мәгариф һәм фән министрлыгы вәкилләре, галимнәр, фән эшлеклеләре, язучылар катнаша. Беренче тапкыр үзем гомеремдә Бөгелмә шәһәрендә. Бик күптәннән бу тарихи шәһәргә киләсем килә иде, ләкин мөмкинлек юк. Менә шушындый мөмкинлек булгач, бик рәхәтләнеп килдем, бик шатланып килдем. Бигрәк тә бу безнең бүгенге чараның темасын искә алсак, шәхесен искә алсак, Ходи атласының шәхесе минем өчен бик тә кызыклы, чөнки мин үзем татар тарихы белән шөгыльләнәм һәм заманында мин студентларга аның китапларын тәкъдим итеп, без алар турында фикер алышадык семинарларда, университетта укыткан вакытта. Һәм әлбәттә монда инде сөйләшү безнең милләт язмышы турында барырга тиеш, милли мәдәният турында барырга тиеш, безнең киләчәгебез барырга тиеш. Яңа буынны тәрбияләү турында барырга тиеш. Һәм әлбәттә бу минем өчен бик тә якын темалар. Һәм мине бик тә борчый торган темалар. Шуңа мин монда бик шатланып килдем һәм шатланып катнашам бу чарада. Бигрәк тә яшь буынга мөрәҗәгать итеп әйтер идем, тарихны өйрәнсеннәр. Киләчәккә тарихны белү бик тә әһәмиятле нәрсә ул. Гурур булсыннар, җаваплы булсыннар, кызыксынучан булсыннар һәм бер кашан да битараф булмасыннар. Бу минем теләгем яшь буынга бигрәк тә. 17-нче тапкыр уздырыла торган чарада мәгърифәтче исемен алучылар шактый. Бу Мәдәни җомга газетасы редакторы Вахит Имамов, филология фәннәре докторы профессор Әнвәр Шәрипов һәм Казанның 2-нче татар гимназиясе директоры Камәрия Хәмидуллина. Быел мәгърифәтче исемен Камәрия Зиннур кызы Хәмидуллина алачак. Чөнки ул үзенең гомерендә 30 елын татар мәктәбенә багышлаган мөгаллимә һәм 30 ел ул Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге татар гимназиясенә җитәкчелек иткән. Шуңа күрә ул бүгенге очрашуыбызда безнең менә шушы мәртәбәле Ходи атласы бүләгенә лаек шәхес дип табылды. Һәм инде ул укытучылар белән, безнең белән үзенең тормыш тәҗрибәсен, эш тәҗрибәсен уртаклашты. Һәм шул ук вакытта Чаллы педагогия институтыннан килгән зур галимебез, ул үз вакытында 30 имәни иҗатын өйрәнеп диссертация язган галим. Төрки татар әдәбиятында шигырь төзелеше буенча докторлык язган галимебез. Ул да мәгърифәтче исеменә лаек дип табылды. Чөнки ул үз гомерендә бик күп укытучыларны милли мәгарифебезгә әзерләгән шәхесебез булып тора. Чарада фидакар укытучы, фидакар тәрбияче һәм иҗтихадлы укучыны да билгеләп үттеләр. Минем укучыларым һәр елны төрле бәйгеләрдә, олимпиадаларда, конференцияларда катнашалар. Әмма инде Азербайҗан кызы Ахадова Айгүн инде 2нче ел рәттән татар теле буенча республика олимпиадасында призер булып кайтты. Үткән елны без аның белән халыкара олимпиадада катнашып җиңүче булган идек. Быел да бу олимпиадада катнашырга телибез. Мин аның белән бик нык хурланам. Ул татар балалары кебек бик камил сөйләшә. Безгә зур уңышлар телим. Мин бу бүләкне алуым белән горурланам дип әйтәм, чөнки бу бик дәрәҗәле бүләк, барысына да бик зур рәхмәт. Милләт пәрвәр затларны Ходи атласы хәйрия фонды вәкилләре, мәдәният, мәгариф идарәсе җитәкчеләре тәбрикләде. Чара концерт программасы белән бәйләнеп барды. Котлаулардан соң иң азакта килгән кунакларга Бөгелмәнең татар халык театры үз премьерасын тәкъдим итте. Бу юлы без Рабит Батулланың Кичер мине әнкәй дигән драмасын сәхнәләштердек. Әлбәттә, бәлки инде аны Академия театрында 30 ел буена сәхнәдән төшермәде. Шулай булмаса да мин режиссер буларак әлеге әсәрне сәхнәгә куярга алындым. Чөнки аның эштәлеге бүгенге көн кадагына да
бик ярашлы. Чөнки ятим балалар проблемасы, балаларны ташлап китү, аларны тәрбияләү проблемасы бүген барлык проблемалардан да өстен тора. Һәм без бүген Казаннан килгән зур кунакларыбызга бөтен дөнья татар конгрессы әһелләренә һәм шулай ук милләтебезнең йөзек кашы булган әйдәп баручы милләтпәрвәрләребезгә шушы спектакльне күрсәтергә алындык. Айгөл Шәрәфиева, Илнар Сәйдгылов, Луч Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Азнакай шәһәренең мәдәни үзәгендә Ак Калфак Татар хатын-кызлары республика иҗтимагый оешмасының Азнакай районы бүлеге оештырган Татарстан Республикасының Көньяк-Көнчыгыш районнарында яшәүче татар халкының гаилә көнкүреш йолалары фольклоры һәм халык сәнгатенең бүгенге көндәге торышы дигән темага район-ара форум узды. Тулырак Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Азнакай җире республиканың көньяк-көнчыгышындагы 9 районнан Ак Калфак оешмасы вәкилләре һәм ЗАГС бүлеге җитәкчеләрен җыйнады. Менә бүген без сөйләшә торган тема гаилә темасы. Азнакай җирлегендә кунакларны халкыбызның милли ризыгы чәк-чәк белән, җырлы биюле тамаша белән каршы алдылар. Milli бизәкләр сүрәтләнгән кул эшләре күргәзмәсендә сөлгеләр, бизәнү әйберләре, түбәтәйләр, курчаклар кунакларда соклану хисе уятты. Аларның һәрберсе күңел биреп, йөрәк җылысы белән эшләнгән. Республиканың Ак Калфак оешмасы рәисе Кадрия Идрисова белән берлектә үткәрелгән әлеге очрашуда татар халкының гаилә көнкүреш йолалары һәм фольклорның бүгенге көндә сакланышы турында сүз барды. Көньяк-Көнчыгыш районнарының халыкның яшәеше, аның торышы, аның гырыф-гадәтләре. Менә шушы темага безнең багышланган бүген. Һәм менә иң беренче һәр вакыт алар күргәзмәдән башлыйлар. Чөнки аларның кул эшләре белән шөгыльләнә торган халыклары бик күп. Менә бүген дә без күрдек. Гаҗәеп әйберләр күрдек һәм гаҗәеп эшләнешле. Бүгенге көндә һәрбер моннан алып киткән әйбер белән кулланырга була. Халыкка кирәк ул. Анда район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм районыбызга чираттагы эшлекле визит ясаган Россия Федерациясының Дәүләт Думасы депутаты Азат Ягъфәров та катнаштылар. Наша самобытность, национальная культура. Халкыбызның мәдәниятын үстерүгә өлеш кертә торган мондый чаралар үткәрү бик кирәкле дип саныйм. Район тормышын, үсешен алга җибәрүдә башкарган эшләре өчен җитәкчелеккә зур рәхмәтемне җиткерәм. Бу кешеләр өчен зур бәйрәм, яшьләр өчен үрнәк өлге булып тора. Без мондый юнәлешне алга җибәрү өчен ярдәм итәчәкбез. Барысында эшләячәкбез, катнашачакбыз. Это праздник для людей. Сонда инде аралашып, шушы үзебезнең эшләгән эшләребез турында сөйләшеп, үзебезнең менә бу гаилә турында, балаларыбыз тәрбияләү турында, үзебезнең гырыф-гадәтләребез, традицияләр турында сөйләшергә дип җыелдык. Һәм инде аларга уңышлар телибез. Бик матур күргәзмә менә карадык. Шуңа күрә бик оешкан, шуңа күрә матур итеп эшләргә язсын, гаиләләребез нык булсын, балаларыбыз исән-сау булсын, күбрәк балалар тусын, Азнакайны шулай күтәрергә бергәләп. Зур әһәмияткә ия булган әлеге мәдәни чара фольклор коллективларының төрле йолаларны чагылдырган күренешләре белән үрелеп барды. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга 2020 елдан рәсми рәвештә илебездә ГТО нормативларын тапшыруда сәламәтлеге ягына мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр дә катнаша ала. Моннан әлмәтлеләр дә файдаланды. Әлеге егет-кызлар ГТО нормативларын узган елда ук үткәргәннәр иде. Менә ниһаять аларга мираслый торган күкрәк билгеләрен тапшырдылар. Сәламәтлекләре ягына мөмкинлекләре шикле булганнар өчен бу мөһим вакыйга. Вообще мы привезли порядка 17. Бүген 17 алтын билге алып килдек. Узган елның нәтиҗәләре буенча 70-кә якын сәламәтлеге ягына мөмкинлекләре шикле райондашыбыз ГТО нормативын тапшырды. Кайчан тапшыруга карап ярты ел эчендә билге кайта. Калабызның Мирас спорт сауыктыру комплексында сәламәтлеге ягына мөмкинлекләре шикле булган кешеләр йөзү белән шөгыльләнә, белгечләр белән залларда эшли. Биредә ай сайын алар өчен ярышлар да уза. Мирас спорт комплексында ГТО нормативларын тапшырган сәламәтлеге ягына мөмкинлекләре шикләнгән кызлар һәм егетләрнең барысы да алтын билге алды. Ходим на плавание уже второй год. Нам очень нравится. Икенче ел йөзүгә йөрибез. Галина Николаевна шәп тренер, бирелеп эшли. Призлы урыннар алабыз. 2 тапкыр икенче, 3 тапкыр өченче булдык. Мираска зур рәхмәт. Бушлай группада шөгыльләнәбез. Зумбага йөри башладык. Бик ошый, позитив бирә. Мне хорошо с мамой и с папой плавать только. И с папой мне нравится заниматься зумбе.
Қалабызда сентябрьда башланған студентлар спартакиадасы дәвам ите. Үстел теннисі, мини-футбол, шоңғыда узыштан соң язның бірінші күннәрінде башта колледж һәм техникум, анары юғары оқу йортлары студентлары арасында волейбол буенча ярышлар узды. Әлмәтнең Дәүләт нефть институтында студентлар спартакиадасы кысаларында узган волейбол ярышларының нәтиҗәләре буенча егетләр командалары арасында нефть институты җиңүчеләр, икенче урында Тизби, 3-тә Кию студентлары егетләре. Югары уку йортлары кызлары арасында волейболда иң сталары нефть институты кызлары, икенче урында Кию, мактаулы 3-нче урында Тизби кызлары. 10 мартта баскетбол ярышлары узачак. Аннары йөзү, 1 май эстафетасы һәм җиңел атлетика булачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Иртәгәгә кадәр сау булыгыз.